نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم أما بعد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبس منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أغمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما Барлык галәмнәрне юктан бар итеп, үзенең иксез-чиксез рәхмәте белән, иксез-чиксез нигъмәтләре белән адәм балаларын туктаусыз ризыкландырып, нигъмәтләндереп, шушы нигъмәтләргә шөкер итәргә әмер итеп торучы Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә чын күңелләребездән әйткән хәмд сәнәләребез, мактауларыбыз булып торса иде. Сөекле пәйгамбәребезгә Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә күңелләребезнең түреннән чыккан салаватларыбыз һәм сәламнәребез ирешеп торса иде. Аллаһ Субханаһу ва Тааля шушы изге булган үзенең бәндәләренә бүләк итеп, олы бер нигъмәт итеп биргән Рамазан аенда кылган гамәл гыйбадәтләребезне кабул кылса иде. Тоткан уразаларыбызны, укыган тәравих намазларыбызны биргән садакаларыбызны, уздырган ифтар мәҗлесләребезне, уздырачак ифтар мәҗлесләребезне кабул кылып, үзе вәгъдә иткән әҗер һәм савапларга ирешүләрне насыйп кылса иде. Иннәмә ятәкаббәлуллаһу минәл муттакин. Дөреслектә Аллаһ Тәгалә кабул итә тәкъвалардан гына. Тәкъва булган кешеләрдән генә нинди генә гамәл булмасын, садака булсын, намаз булсын, корбан чалу булсын, ураза тоту булсын, иллә мәгәр тәкъвалардан гына кабул итәм ди. Тәкъва булмасаң, котылу юк. Кад әфләхә мән тәзәккә вә зәкәрә исмә раббихи фасалла. Котылды кемнәр? Вәгазьләнгән кешеләр, үзләрен үзләре паклаган, чистарткан, нәфесләрен тәрбияләгән кешеләр котылды, ди. Һәм вә зәкәрә исмә раббихи, Раббысы Аллаһының исемен искә алып, намаз укыган кешеләр котылдылар, ди. Кемнәр җәһәннәм газабыннан котылалар? Вә йәтәҗәннәбүһәл әтка. Иң тәкъва булган кешеләр котылырлар ди җәһәннәм газабыннан. Әлләзи нәрсә эшли ул? Әлләзи дигән сүзне ишеткәч җәмәгать ул сыйфат сыйфатлый Аллаһ Тәгалә әлләзи булса яки әлләзинә булса, әлләзи алар шундыйлар ди, юъти маләһу ятәзәккә, үзенең үзләренең малларының зәкәтләрен чыгаралар, ягъни чистарталар. Малларын да чистарталар, тәннәрен дә чистарталар, рух, җаннарын да, калебләрен дә чистарталар. Безгә җәмәгать Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә шушы тәнебезне дә, җаныбызны да, малыбызны да чистартыр өчен дөньяга җибәрде. Кад әфләхә мән зәккәһә вә кад хаба мән дәссәһә. Кем үзенең нәфесен пакълый, чистарта, зәкят чистарту дигән сүз. Зәкят акчадан гына түгел, тәннән генә түгел, калебтән, рухыңны, җаныңны чистарту. Котылды шул кеше, җанын пакълаган кеше. Бөтен авырулардан, бөтен бозыклыктан, көнчелектән, тәкәбберлектән, масаюдан, бер-береңне күрә алмаудан, менә, җәмәгать, шушылардан гыйль дип атала. Күңел чирләре. Шунардан әгәр котылса адәм баласы, ул ди кад әфләхә, әфләхә. Азан әйткән вакытта әйтәбез, әфләхә, фәләх, котылу, әфләхә, котылды шул кеше ди. Мән зәккәһә вә кад хабә мән дәссәһә. Әгәр нәфесен, җанын, рухын пычрата икән шушындый әйберләр белән, ул кеше харап булды, ди. Менә бу җәмәгать Рамазан ае инде әйткәнебезчә үзебезне үзебез туктаусыз тәрбияли торган ай. Бу айда тәрбияләнгәнебез безнең 11 айга җитәрлек булырга тиеш. Аккумуляторны заряжать итәбез дә, ул безнең инде, әйтик, менә шушы калебебезне ай буе зарядкада тотабыз да, 11 айга җитәргә тиеш ул безнең, җәмәгать. Рамазан ае бетү белән утырган аккумулятор шикелле әйләндерми башласа, димәк, файдага китмәгән. Бу җәмәгать фәрештәләрнең аваз салып кычкырып тора торган ай. Пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва сәлләм, "Я багияль хайри акбил." Эй хәерле эшләрне эшләүче кеше, кил каршы, ягъни Аллаһның рәхмәтенә. Йә бәгыя шәрри әкъсир, тукта начар эшләрне эшләүче кеше, тукта дип әйтеп тора. Ягъни бу шушындый Аллаһ Тәгаләнең рәхмәт ае. Һәр төнне Аллаһ Тәгалә Рамазан аеның һәр төнендә үзе генә белгән сан кадәр җәһәннәм газабыннан кешеләрне коткарып тора. Рамазан аенда амнистия. Һәр көнне Рамазан аеның һәр төнендә. Валиллаһи утакау минән нар. Ва залика куллә ләйлә ди Пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва сәлләм, Аллаһ Тәгаләнең ди Рамазан аеның һәр төнендә җәһәннәм газабыннан котыла торган бәндәләре бар ди. Аллаһ субханаһу ва тәгалә шушы дәрәҗәләргә, шушы вәгъдәләргә ирешергә насыйп итсә. Бу җәмәгать Аллаһ Тәгаләнең һәр көне шушы Рамазан аеның һәр көне безгә склад, склад, һәр һәр көне бер склад. Азык-төлек белән тулган яки бик кыйммәтле әйберләр белән тулган склад шикелле, яки вагон шикелле. Аллаһ Тәгалә ишеген ачкан, бәндәм ал ди. Ә кайбер кеше әйтә, юк, миңа җитә, ди. Миңа монысы да җитә, ди. Аллаһ Тәгалә әйтә, җитми бәндәм, ди. Үкенечкә калырсың, ди. Ни өчен Аллаһ Тәгалә кыямәт көненең исемнәрен бик күп әйтә? Аның төрле-төрле исемнәре. Шушы исемнәрнең берсе хәтеребездә калдырыйк, Әт-Тагабун. Тагабун. Кадерен белмәү. Тагабун нәрсә ул? Әгәр дә бер кеше базарга барып, 100 сумлык әйберне теге алдап, алдап сата торган сатучының сүзенә карап, 100 сумлык әйберне, әйтик, 2000-гә яки 5000-гә алып кайтса, бу тагабун була, бу алдану. Чөнки ул аның бәясен белми, шуның өчен алган шундый кыйбат бәягә. Яки киресенчә, саткан вакытында кыйбатлы булган 5 меңлек әйберне 100 сумга сатып җибәргәнең кебек. Менә бу җәмәгать, бу безнең гомер. Ул безнең капитал. Аллаһ Тәгалә биргән гомернең капитал. Бу җәмәгать Рамазан аенда бирелә торган һәр көн Аллаһ Тәгаләнең зур бүләге. Аның иге-чиге юк, җәмәгать, андагы бүләкләрнең. Зәликә яумут тагабун ди. Аллаһ Тәгалә әйтә, тагабун дигән сүрә бар. Шушы сүрәдә, шушы сүрәне шушылай дип атаган. Үкенечкә кала торган көн. Үкенмәгән кеше калмый кыямәт көнендә. Яумә яҗмәгукум лияумил җәмгый. Бөтенегезне Аллаһ Тәгалә җыячак, ди, җәмъ, яумәл җәмгый, җыела торган көндә. Кыямәт көнен Аллаһ Тәгалә яумул җәмгый дип әйтә. Җыела торган көн. Зәликә яумут тәгабун, ди. Ул, ди, менә шушы тәгабун көне, ди, үкенә торган. Ягъни үзеңнең гомереңнең кадерен белмичә заяга уздырганын аңлый кеше шушы вакытта. Ә бит Аллаһ Тәгалә Коръәндә бит әйтеп куйды, уздырма гомереңне ди, бушка ди. Бу җәмәгать Рамазан ае рәхәтләнеп ял итә торган ай түгел ул җәмәгать. Ул бөтен тырышлыгыңны, бөтен көчеңне сарыф итеп, бөтен көчеңне полный отдача урыс әйтмешли, бөтен җаның тәнең белән тырыша торган ай. Менә җәмәгать бер кыйсса әйтеп китмәкче булам. Коръән тәфсирләрен тәфсир кылучы галимнәр Зулкарнәйн турында әйтәләр. Зулкарнәйн ул җәмәгать бер көчле булган патша була. Аллаһ Тәгалә анарга бөтен дөньяның байлыгын бирә анарга. Сөләйман алейһиссәламгә биргән кебек. Без аның тарихын беләбез. Ике тау арасыннан чыгып йөри торган ике кавымны ул томалап куя. Тимер белән бакырны бергә эретеп, араларында стена ясап куя, плотина. Аннан чыга алмыйлар алар. Аның иң мөһим, ягъни халык истә калдырырга тиешле булган иң мөһим вакыйга шул. Зөлкарнәен томалап куя аларны. Алтын, ягъни бакыр белән тимерне бергә эретеп, алар чыга алмыйлар шушыннан. Бик каты плотина була. Аның гаскәре була. Гаскәр белән җәмәгать тау янына килгәч, тау эчендә бер мәгарә була, пещера, мәгарә, тау куышы. Тау эчендә караңгы, тауны шушының эченнән, ягъни әйләнеп түгел, тауның эченнән узарга туры килә торган була. Ягъни бүтәнчә булмый, тауның эченнән. Тау эче караңгы, тау куышы караңгы. Зөлкарнәйн әйтә шушында. Шушы тауның эченнән аркылы чыккан вакытыгызда, ди. Аягыгызга, ди, нәрсә бәрелә, ди, нәрсә тоясыз аягыгыз белән, ди. Шушы аягыгызга тигән яки абындырган, сөртендергән шушы әйберләрне җыя барыгыз, ди, бөтенесен, ди. Тауны чыгарга бик озын. Тау караңгы, нәрсә җыйганыңны белмисең. Шушында җәмәгать кешеләрнең табигате нинди? Бу изге кеше, бу полководец, бу патша. Шушында тотыналар үзара зарланырга, мыгырдарга. Болай да арып беткән килеш, шушы тау эченнән чыккан вакытта тагын аяк астындагы әйберләрне генә җыясы калды, дип әйтә. Бу беренче төркем кеше. Бөтенләй риза булмыйлар. Нинди анда аяк астыннан бәрелеп, сөртенеп, аяк астыннан әйбер җыярга. Икенче төркем әйтә, ярар, патша бит, сүзен тыңларга кирәк. Җыйыйк. Әз генә булса да җыйыйк. Бу икенче төркем. Өченче төркем әйтә, патша кушты. Нәрсәне тоябыз аяк астында барысын да җыябыз. Сәмигънә вә атагънә. Ишеттек һәм буйсындык дип әйтәләр патшаларына. Бу кешенең пәйгамбәрме юкмы икәнлеге билгеле түгел. Ләкин ул изге бәндә. Аллаһ Тәгаләнең бәндәсе, изге бәндәсе. Зулкарнайн әйтә, җыегыз ди. Җыйган кешеләр дә үкенерләр, ди, җыймаган кешеләр дә үкенерләр. Беренче төркем бөтенләй җыймый бер нәрсә дә. Икенче төркем әз генә җыя, ара-тирә генә җыярга куштылар бит инде, ярар инде дип әйтеп. Өченче төркем бер туктаусыз җыялар. Кая тутыра ала, кесәләренә, куеннарына, җиңнәренә кая тутыра алалар, бөтенесен җыеп баралар. Нәрсә җыйганнарын белмиләр. Бер заманны шушы тоннельне чыгып җитәләр, караңгыны үтеп чыгалар, якты, кояш яктысына чыгалар. Карасалар, җыйган кешеләр, җыйганнар зөбәрҗәт, изумруд. Асыл ташлар җыйганнар. Менә җәмәгать шушында чыкканнан соң хәзер үкенечкә калалар. Иң каты үкенечкә калганнары кемнәр? Болай да арыдык. Көне буе йөреп арыдык. Нәрсә тагын җыярга куша инде бу безгә дип әйтеп, ризасызлык белгерткән кешеләр иң каты үкенечкә калалар. Ара-тирә генә җыеп барган кешеләр әйтәләр, Эх, юл буе шушында җыйган булсак иде, дип әйтәләр. Бер туктаусыз җыеп барганнары да әйтәләр. Тагын да җыярга мөмкинчелек бар иде бит безгә, дип. Җәмәгать, бу Рамазан ае. Кайвакытта әйтәләр, юк, арыйм бит. Юк, җәмәгать, без нәрсә өчен арыйбыз? Без дөнья өчен күбрәк арыйбыз, ахирәт өчен арымыйбыз. Менә без шушы хәзер үтеп бетәбез үзебезнең тормыш юлыбызны. Аллаһ Тәгалә чүпләргә кушты, җыярга кушты, тырышырга кушты. Үзегезне үзегез, ди, жәлләмичә, кызганмыйча, ди, минем ризалыгым өчен, минем юлымда тырышыгыз, ди, бөтен көчегезне куегыз, ди. Вәҗәһәдү би әмвалихим вә әнфусихим, алар, ди, тырыштылар, ди, маллары белән дә һәм тәннәре белән дә тырыштылар, тырыштылар, ди. Аллаһ Тәгалә әйтә, мин аларның, ди, сатып алдым, ди, малларын үземә, ди, һәм тәннәрен сатып алдым, ди. Шуның хакына җәннәт бирәм мин аларга, ди. Тәнеңне сат. Файдалан. Куллан шушы Аллаһның рәхмәтеннән. Зөбәрҗәт садакаларыбыз, укыган Коръәннәребез, укыган хәреф саен бер зөбәрҗәт, бриллиантлар, изумрудлар. Кылган догаларыбыз, әйткән зикерләребез, тәсбихларыбыз, уздырган ифтарларыбыз, шушында килеп укыган 20 рәкәгать тәравих намазларыбыз, витр намазларыбыз, сәхәрләрдә кылган истигъфарларыбыз, бөтенесе җәмәгать, ул зөбәрҗәт, ул бөтенесен җыярга кирәк, мөмкин кадәр җыярга кирәк. Чөнки бу Аллаһ Тәгаләнең бүләге. Һәм менә шушындырга, шушы кыйссадан без җәмәгать гыйбрәт алып, кыямәт көнендә ни өчен җыймадым икән, яки ни өчен күбрәк җыймадым икән, яки бер туктаусыз җыйган кешеләр дә үкенгән шикелле тагын җыярга мөмкинчелек бар иде бит дип әйтеп, үкенә торган көннәрдә Җыймаган кешеләр шикелле үкенечкә калуны Аллаһ Тәгалә насыйп итмәсә иде. Аллаһ Раббыбыз шуның өчен әйтә, Зәликә яумут тагабун ди. Ул үзләренең гомерләренең, тормышларының кадерен белмәгән кешеләрнең, бәясен, бәясен белмәгән кешеләрнең үкенә торган көннәре. Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә һәрбарчаларыбызга да хәерле, изге, файдалы изге гамәлләр белән уздыра торган гомерләр насыйп итсә иде. Акулю каули һаза вә әстәгъфируллаһа вә ләкум вә лисаирил муъминин вәстәгъфируху иннәһу һуәл гафурур рәхим. إن الحمد لله نستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما كثيرا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله الجليل العظيم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم.